Мин үземнең чыгышны ике өлешкә бүләргә телим. Аның беренчесе безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиев Миңнеханов исеменнән сезгә форумда катнашучы татар яшьләренә тәбрикләү хаты. Һәм икенчесе инде үземнең фикерләр һәм уртаклап сөйләшү. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиев улы Миңнехановның 7-нче Бөтендөнья татар яшьләре форумында катнашучыларны һәм кунакларны сәламләве. 7-нче Бөтендөнья татар яшьләре форумында катнашучы хөрмәтле милләттәшләр, кадерле дуслар. Сезне кунакчыл республикабыз башкаласы Казанда кайнар сәламлыйм. Татар яшьләре форумын үткәрү матур традициягә әйләнде. Бу проектның әһәмиятен бүген без һәм киләчәгебез өчен анда күтәреләчәк мәсьәләләрнең нинди дәрәҗәдә актуаль һәм мөһим булуы, шуларны уңышлы хәл итү мөмкинлеге билгели. Быелгы форум дөньяда, илебездә һәм республикабызда зур үзгәрешләр бару шартларында уза. Милли үсешкә сизелерлек йогынты ясаучы глобальләшү процесслары җитди борчылу тудыра. Бу нисбәттән татар телен, бай мәдәниятебезне, рухи мирасыбызны, гореф-гадәтләрне һәм күп гасырлык күркәм традицияларыбызны саклап калу, үстерү мәсьәләләре тагын да актуальләшә. Ерак перспективага юнәлешле мондый бурычларны хәл итү әлбәттә яшь буынга сезгә йөкләнә. Акыл белем туплаган, нык ихтиярлы, халык мәнфәгатьләрен айгыртучы һәм киләчәккә карап эш йөртүче өметле егет-кызларыбыз, сез тормыш яшебезне яхшыртырга сәләтле. Татар яшьләре форумының үзенчәлекле эш форматы заман куйган проблемаларның бергәләп хәл итү, яңа юлларын, алымнарын барлау һәм эзләү, аларны эштә куллану, тәҗрибә уртаклашу өчен бик кулай. Дустана мөнәсәбәтләр урнаштыруның, аларның ныгытуының алдагы тормышыбызга һәм эшчәнлегебезгә йогынты зур булачак. Форум сезгә мондый мөмкинлекләрне бирә. Алардан нәтиҗәле файдалану исә үзегездән тора. Ата-бабаларыбызга борын-борыннан хас булган бердәмлеккә һәм татулыкка омтылу кебек игелекле сыйфатларның хәзерге вазгыятьтә кыйммәте тагы да арта. Милли үзәкнең төрле чыгышлары татар яшьләренә берләшеп яңа казанышларга ирешү өчен нигез булып тора. Күп милләтле илебезнең икътисади һәм социаль тотрыклыгы ныклыгы өчен төрле халык вәкилләренең көчле рухлы һәм бердәм булуы кирәк. Форумда шушы һәм башка көнүзәк мәсьәләләрне уңышлы итеп хәл итү юллары билгеләнер дип ышаныч белгеләм. Хөрмәтле яшьләр форумында катнашучылар, нәтиҗәле эшләвегезне, заман таләпләренә туры килә торган дөрес карарларны кабул итүегезне, сау сәламәт һәм имин бәхетле булуыгызны телим. Рөстәм Нургалиев улы Миңнеханов. Кадерле дуслар, без әйтәбез инде бүген мәркәзебез Казан турында, башкалабыз турында күп кенә чаралар үтә һәм ул чаралар ул Бөтендөнья татар конгрессы аша үтәме, яки хөкүмәт ягыннан үтәме, яки бүтән иҗтимагый оешмалар аша үтәме, без һәр вакытта да шатланабыз һәм килгән милләттәшләрне, дусларны каршы алып, бергә уртага салып, күп кенә булган сорауларны шишәргә тырышабыз, аларга җавап эзлибез. Монда төрле форматлар була. Монда килә безнең галим-галимәләр, дин әһелләре килә, җитәкчеләр килә. Шул вакытта әйтәсем килә инде, Татарстан яшьләр буенча эшләүдә Рәсәй күләмендә зур гына эшләр алып бара һәм алар арасында, төрле өлкәләр арасында лидер булып тора. Менә безнең инде хәзер август ае җәйнең 2 ай үтеп китсә дә,
Biz әйтәбез инде яшьләрнең ял итү укучыларның, мәктәптә укучыларның ял итү программалары зурлап баралар, куллап баралар. Biz Кырым, Краснодар крайларында, Татарстан күләмендә, бүтән өлкәләрендә үзебезнең балаларыбызны ял итәргә җибәргәндә, аларга инде профиль сменалар ясап, һәр вакытта әйтәбез. Тел турындамы, спорт ягыннанмы, яки уку ягыннанмы төрле сменаларга барып, үзебезгә шушы ял иткән вакытта фикеребезне, мөмкинлекләребезне нагында күпләп алып кайтырга, үзебезнең дуслар белән дуслар очрашып, яңа дуслар табып кайтырга телибез. Менә бүгенге форум ул шуларның бер нәтиҗәсе дип әйтәм. Бүгенге көндә бездә 60 өлкәдән, 25 илдән татар милләте булган безнең егетләр һәм кызлар монда җыелды. Кичә инде мин социаль челтәрләрдән карап, тәбрисның сөйләүләре буенча сезнең карап бик беренчедән шатланабыз, чөнки сез монда шатланышып, зур өмет белән килдегез. Төрле өлкәдән килсәк дә, безне барыбыз да үзебезнең милләтлегебез, телебез бергә җыя. Шуңа күрә менә берничә көн эчендә төрле секцияларда, округлар буенчамы, эш буенчамы, менә әле караганда да монда теге күргәзмәдә нинди матур проектлар турында сез хыялланып кына түгел, сез уже эшләгән бу проектлар шуларны күрсәтәсез. Һәм безнең инде төрәк менә шулай бер-беребез белән аралашып, дус булып, яңа дуслар табып, бергәләшеп, ныклап эшләп, үзебезнең татарлыгыбыз өчен, милләтебез өчен горурланып алга барырга. Монда бу очрашу гына бер форумда гына аны эшләп булмый. Без әйтәбез инде бу беренче генә форум түгел. Biz күптән эшлибез инде дип, кемдер монда беренче тапкыр килә, кемдер инде берничә тапкыр килә, ләкин арама карамастан без монда иң беренче һәрбер килгән кешегә мөмкинлек бирәбез. Менә карагыз, 3-4 көн эчендә без Татарстан күләмендә кайда гына очрашмасак та, кайда гына булсак та, без әйтәбез, без татарлар. Менә безнең менә шундый эшләр бар. Татарстан күләмендә карагыз әле күп генә эшләр эшләнгән. Ничек аны эшләргә була, ничек алып барырга була. Бу бүгенге көндә, икенче көндә караганда әйтәбез инде интернет пространствода. Интернетта нинди генә мөмкинлекләр бар, бергә аралашып, милләтне саклап калу, аны алып буенча, теле буенча, дини, гырыф-гадәте, милли кием буенча, һәм шул вакытта ашаулар буенча без күп генә эшләр эшлибез. Безнең быел беренче тапкыр президентыбызның указы белән быел Мәрҗәнинең 200 еллыгы булгачтыр, Татарстанда Мәрҗәни елы дип игълан ителде. Менә атналык кенә без дин әһелләре форумы үткәргәндә 1076 дин әһеле килеп, менә шушы залда без үзебезнең Мәрҗәниебез турында, бүгенге эшләребез турында, иртәгә турында сөйләштек. Шуңа күрә безне хактан да күп кенә борчый торган сораулар бар. Татарстаннан ерак киткәннән саен ул сораулар тагын да күбрәк кәйләнә, чөнки халык саны әзеләя, барыбер тел әкренләп кенә киселә дип әйтергә була, төрле гаиләләр туа, һәм без әйтәбез инде кайберләр әйтә, мин бөтен нәрсәне аңлыйм, ләкин сөйләшә алмыйм, чөнки телне оныттым инде дип. Шуңа күрә без әйтәбез, үз вакыты җитәр, без барыбыз да татарлар. Әгәр дә бергә булып, бердәм булып барсак, Алла бирсә ачылып китәр. Бүген ана телеме проектымы, менә шу очрашулармы, яки мәхәббәтме бирер үз вакытында, син әйләнеп кайтырсаң анаң теленгә. Менә бүген күп кенә проектлар караганда, безнең күргәзмәдә без әйтәбез, һәрберебез, менә бу залда утыручылар, яшьләрме, миннәрме, миннән дә алармы, без һәр вакытта әйтәбез, татар халкы ислам буенча, дин буенча, үзебезнең гырыф-гадәт буенча җиге буынлы булырга тиештер, белергә тиештер. Халыктан да без күбесен беләбез. Ул безнең проектлар халыкның, кешенең күңеле аша үтә. Шәрәзә язумы, аккалфак буенчамы, татар гаиләләре буенча барымы, без аны хуплап һәр вакытта да алып барабыз. Ләкин без әйтәбез, менә карагыз әле. Әби бабайлар, әти-әниләр, татарча сөйләшкәннәр, алып барганнар. Нигә син менә шу буында үзеңнең шушы чалбарны изәргә телисең? Әгәр дә Алла шундый мөмкинлек бирсә, барысын бергә җыеп сөйләштергә, син аларга нәрсә дип әйтерсең? Ничек дип җавап бирерсең? Алар бит сине өмет белән монда дөньяга тутырган, телне алып барга дип.
Biz her vakit aytamiz, ijmohaniylarning oyoq ostida deb. Agarda sen o'zining aniq tilingda so'zlashmasang, fikr etmasang, kitoblar o'qimasang, yozmasang, o'zining bolalaringga bermasang, uni bilan qo'ya ketarsan. Lekin ana shu vaqt kerak. Agarda biz uni yo'qotgan bo'lsak, qaraqa deb. Shunga ko'ra har vaqt aytamiz, bugungi kunda bizning tub devizlarning birisi aytdi, Etiyanining, Abi babayning tatarlari bo'lib, tatar tilin biluvi, so'zlashuvi bilan g'ururlanib bitdilar. O'zining bolalarining, aniqlarining tatarcha so'zlashuv, o'quvi, yozuvi turida g'ururlandi. Bu haqdan da zo'r munosabat. Mana Kamil Hazrat bizning bosh muftiyimiz bu choralarga nega keladi? Chunki biz har vaqt aytamiz, bizning masjidlarimiz bor, imomlarimiz bor, madrasalarimiz bor, shogirdlarimiz bor. Tataristonda bizning kollejda bor, universitetda bor, akademiyada bor. Agarda u yo'lda kirib ketamiz ekan, biz bitinde juma namozi, butanlarisiga borganda da nikahga da kelamiz, bola to'yina da chaqiramiz, uy to'yina da chaqiramiz. Ko'ngilda avul bo'lganda da boramiz, sadaqa beramiz yoki duo o'qitamiz. Ayvanda qo'yda biz azirligimiz o'zimizning din ahlalarini angli turgan, tupli, bilimli, g'olim o'rniga yetgan andi kishilarni qo'yda azirlarga agarda Tataristonda bo'lmasa, shunga ko'ra aytamiz, agarda chetga ketganda masjid bor ekan, anda endi kirib tatarcha so'zlashga bo'ladi, anglashga bo'ladi, butun narsa. Shunga ko'ra biz bugun o'zimizning imomlarga, o'zimizning masjidlarga, muftiyatlarga ikkinchi burchlarni qo'yamiz. Agarda mumkinlik bo'lsa, yopishib va'zlarni tatarcha, namozlar qarab bo'lsalar, anlatuvlar, so'zlashuvlar, angama quruvlar, o'zimizning bolalarning, aniqlarini masjidga olib kelib, anda o'ynov bo'lmalari yasab, anda tarbiyachilar olib, ati babay, abi namozda bo'lganda sen tatarcha so'zlashib, o'ynashib, so'zlashib, o'zingizning do'stlar balki shaqqa bo'lsa-da qaytarga deb. Shunga ko'ra biz turli yoqni qaraymiz. Mana bizning Alakutda turguni 7-shiratdan so'ng siyozimiz bo'ldi. Ol endi Justitsiya ministerligida tikaru o'tkazgandan so'ng biz aytamiz, endi kongress yangi sifatda ishlay boshladi. Xalqdan da Milliy shura boshqarma komitet biz borimizda bir komanda bo'lib, shunga ko'ra tub munosabatlar aytamiz, endi biz dunyo ko'lamida jaylab 10 millionlab tatar yashaymiz. Sen qo'ydag'ina tutmasang da sening ko'ngling yog'idan, bütün narsang yog'idan da u sifat har vaqtda da qaytarga tegir. Lekin Abi babay desek de, Etiyani desek de, bütün dünya, bütün bir yaşlarda. Biz her vaqtda aytamiz, endi mana oila, bola tug'ishligi, shodligi, bolani o'stirish, ham bugun yoshlar. Bizga sizda zalda o'tirishlarda o'rta yoshlar qaraganda 20-24 yosh. Eng motor vaqtlarning birisi. Eng motor vaqtlarning. Chunki hali olg'a borasi yo'llarining shigi yo'q. Gorizontlarni bilib bitirib bo'lmaydi. Bugun informatsiyani olish uchun internet orqali, sotsial chetlardan orqali butun narsa, butun shunga ko'ra biz bundan niqlab o'ynaymiz. Shunga ko'ra mana tub forumning munosabati bunda kelganda o'zimizning Qozonda kabi qo'ynab, mana mumkinliklarni mana shu 3-4 kun ichida siz shunday bunda informatsion yog'idan potok bergan deyishlar. Mana shu qo'ynonni ko'rsatirga tegish. Xo'p, gazetlar orqali, televizor orqali, internet orqali, sotsial chetlar orqali butun narsa men tabrizga aytaman, mana keldik 1000 kishi borimizda Instagramda ko'rsatsangiz, erta bilan ko'p Instagramda agarda har bir kishida o'zining bir informatsiyani bersa, 1000 informatsiya chiqadi dunyo ko'lamida Qozondan. Abidga xatlar ko'p chiqdi, kechga xatlar ko'p chiqdi. Mana ko'rsatib tub fikrlarni aytib, motor fotografiyalar bilan dunyoga ko'rsatirga kerak. Mana biz yoshlar yig'ildik, mana shunday bizga kerakli tub munosabatlar bo'yicha o'rtaga solib so'rashamiz, fikr qilamiz, ular bo'yicha qaror qabul etamiz. Davlatgami, kongressgami berib, ularning turmushga oshirish turida birgalab ishlaymiz deb bizga ko'p ideyalar kerak. Ular sizdan oldirgan bo'ladi. Ikkinchi qaraganda biz birga qo'lga tutishib, ana ertaga turmushga oshiramiz. Ertaga u sizning turmush. Biz akrimlabgina ortga chiqmaymiz endi, lekin turmush niyat ko'pchiligi akrimlabgina aylanish, shunga ko'ra har birisining o'z vaqti bor. Bugun ertaga u sizning vaqt. Agarda biz bugun o'rtaga solib, durust fikr qilsak, durust qarorlar qabul qilsak, ertaga men aytdim sizga yengilroq bo'lacak. Ertaga tag'in davrlar bo'lacak, chunki ertaga ikkinchi so'rovlar bo'lacak. Lekin
Biz aytamiz endi bugun qaror qabul etilgan ekan, u durust bo'lgan, ammo ertaga foydasi tegishadi. Ansi mana ish bo'yicha birinchi. Ikkinchidan yoshlik bo'yicha, ko'ngil bo'yicha. Haftanda bugun markazimiz Qozon shunday motor shahar. Havo turishi o'rni vaqti bilan shunday motor. Bugun 30 gradus. Qaragiz Qozonning ko'p parklari, skverlari, yilg'a bo'ylari bizning ko'p narsa bor, lekin men anglayman programma bunda bir qisam yasalgan, lekin amada qaramasdan biz vaqtlar topamiz, сөйләшергә дә, qarorga da, qarorlanырга da, shunga ko'ra yoshlik degashdan o'zimizga mumkinlik berishga tiyishmiz. Siz bunda mana qo'y bir kishi aytayinda, u bolalar, yoshlar nindidir sasut deb ham biz anda shunga aybir o'tirga tiyishdik. O dürüsttürek gibi, lakin menimcha egasim kile yoshlar alar shamlar gibi. Biz birimizga ko'zlarimizni yondirga tiyishmiz. Bundan xiyollanib qana tugul, ruhlanib, ko'rib, g'ururlanib, ertaga tag'in qo'ytasi kelib ketarlik bo'lsin. Shunga ko'ra men sizga barig'izga da o'ngishlar tilayman. Oqtanda agarda mana shu uchrashuvga kimgadir muhabbat hislari tug'ib, nindidir vaqtdan so'ng bizni to'yga chaqirsangiz, biz shod bo'lamiz. Butun Tatariston o'zbeklarimiz yoki bunda chaqiramiz. Turmush qilg'achdan butun narsa bo'ladi. Aning turida tag'in o'ylarga kerak. Agarda biz bunda butun dunyo ko'lamida tatar qizlarini, yigitlarini jiyamiz ekan, tag'in qo'yda borib bersan qizlaringizlarga yoki yigitlarga borsalar bunda shunga ko'ra aning turida da unutmasga yoshlik bitadi. Yurak komanda berib bo'lmaydi. Shunga ko'ra aytasim kerakli fikrlar. Mana biz uchrashuvimizda Alloh bersa, yakshanba kuni zo'r festivalimiz, shanba zarında bo'lamiz, dushanba yilda qaytib ketamiz. Ningki fikrlar bor. Mana keldingiz, biz qaraganda sizga bek zo'r rahmatli. Ikkinchi qaraganda uyushtiruv komitetine bek rahmatli. Shunga ko'ra biz ikkinchi yilga tag'in jilamiz. Shunga ko'ra bugun boshda bo'lganda fikrlarni aytingiz, yozingiz, jibaringiz. Biz tabrik bilan söylashdik. Uyushtiruv komiteti bilan bu chora o'tgandan so'ng jiyilamiz. Shunga ko'ra kimdan nendek taqdim bor, ikkinchi yilga, bu yil ishlarga bisin qarayib, bizalarni ro'yxatlanib yozamiz. Ammo Alloh bersa, endi ikkinchi yilga u programmalarni keltiramiz. Eng qismisi o'zimizning rahmatimiz. Eng birinchi rahmat sizning aytganlaringizga, abi bobolaringizga, do'stlaringizga, yaqinlaringizga, mana shulay tatar bo'lib qolganingizga. Chunki agarda aytganlar e'tibor etmasa, abi bobo yordam etmasa, sizning tilak bo'lmasa, alay jilishib bo'lmaydi. Shunga ko'ra Alloh uchun bek zo'r rahmat, ham sizga bek zo'r rahmat. Mana o'zlaringizning aytganlaringizning, abi bobolaringizning tilaklarini tilab, tatar bo'lib qolib, bunda kelib birga сөйләшүгә bu haftanda bir qaraganda rahmatlik, ikkinchi qaraganda endi g'ururlikda. Hali men Rinazimnoshqa ko'rsatam, mana bizning balkonda shunday motor etib bizning tatar qizlari o'tiralar. Chunki biz endi ikkinchi hozir baygiga hazırlanamiz. Tatar qizi baygisini bu haftanda bizning uchun g'ururlik, chunki nindigina oila bo'lmasin, nindigina millat bo'lmasin, butun narsa bizning qizlarimizdan, xotin qizlarimizdan, abilardan chiqar. Agarda bizning qizlarimiz puxta, aqlli, shibar, ham ishchan, tirish, oilaga bo'lsalar, bizga erlarga bir narsa qolmay, sizning qo'lga lagergada rohatlanib, lazzatlab, ishlanib, g'ururlanib, sizni qo'lda ko'tarib yuritirga. Shunga ko'ra sizga borig'izga da shaxsan baxt, ilargizga qaytqachdan tag'in bir qat o'tgan kunlarni aylantirib aytira kerak. Qozonda shunday motor bo'ldi. Alloh bersa, birinchi mumkinlikdan kiri tag'in qaytamadi deydi. O'ngishlar sizga. Tatariston Respublikasi prezidenti ukazi negizinde tatar milliy madaniyatini saqlab qoluv ham o'stiruga zo'r ulush kirituvchi aktiv jamoat nishonligi uchun Qurmonov Farid Zaki yo'lina Tatariston Respublikasining otqazangan madaniyat xizmatkari degan maqtovli ism berildi. Tatariston Respublikasi prezidenti buyrug'i negizinde natijali xizmatlari tatar xalqining ruhiy, axloqiy ham madaniy traditsiyalarini saqlab qoluva ham o'stiruga ulush kirituvlari uchun
Татарстан Республикасы Татар яшьләре форумы төбәк иҗтимагый оешмасы советы рәисе орынбасары Кашапов Рәдиф Фәрит улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Татарстан Республикасы Татар яшьләре форумы төбәк иҗтимагый оешмасы советы рәисе орынбасары Файзрахманов Айрат Шамил улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияларын саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Германиянең Аргамак Татар яшьләр берләшмәсе коллективына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының рәхмәт хаты белән Татар яшьләре форумы советы әгъзасы, Бөтендөнья Татар Конгрессы Республика иҗтимагый фондының Татар яшьләре оешмалары белән эшләү комитетының әйдәп баручы референты Гыниятуллина Гүзәлия Шамил кызы бүләкләнә. Мәскәү шәһәренең Бердәмлек яшьләр клубының кураторы Гомәрова Рима Гыйльмигаян кызы Татарстан Республикасы Дәүләт Советының рәхмәт белән. Милләтебез алдындагы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган эшләре өчен Бөтендөнья Татар Конгрессының рәхмәт хатлары белән бүләкләнәләр. Россия составында ислам халыклары тарихы буенча ТАИФ профессоры Альфред Бустанов, Уфа шәһәренең Ихлас мәхәлләсе яшьләр советы рәисе Дәүләт Шәнафирәт Әмир улы, Алтай крае Дүркін татар мәдәнияте үзәге иҗтимагый оешмасының рәисе орынбасары, Яшь йөрәкләр яшьләр клубының җитәкчесе Зиннатуллин Артем Константин улы, Алтай крае. Удмуртия Республикасының Татар кызы конкурсысының төп оештыручысы Саттарова Рушана Андрей кызы. Нур Уфа дәүләт татар театр пиар менеджеры, татар теле курслары укытучысы Сафина Гөлшат Нәвәл кызы. Мәскәү шәһәренең Умарта татар теле курслары җитәкчесе Сафина Лилияна Михаил кызы. Гыйлем проекты җитәкчесе Шайкин Айдар Рәсим улы. Бөтендөнья Татар Конгрессының рәхмәт хаты белән Әстерханның Дуслык төбәк иҗтимагый оешмасы Татар милли мәдәнияте җәмгыяте бүләкләнә. Пермь краеның Шәк-Шәк татар яшьләре төбәк иҗтимагый оешмасы Бөтендөнья Татар Конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнә.